Болиг булмаган нарышлары һәм аларны яклау комиссиясе Татар Канзы авылында күчмә утырыш үткәрде. Алар җирле җәмгыять оешмасы белән берлектә балаларына тиешле тәрбия бирмәүче ата-аналарны сөйләшүгә чакырдылар. Болиг булмаган нарышлары һәм аларны яклау комиссиясе каршына спиртлы эчемлекләр яратучы, бер кайдада эшләргә теләмәүче ата кеше керде. Аңа карата административ хокук бузулар хакында протокол төзелгән. Аның гаиләсендә балиг булмаган 4 бала тәрбияләнә. Иң өлкәненә 12 яш булса, кичкенә балага 2 яш кенә. Комиссия тарафыннан ата кеше кисәтелде, 500 сум күләмендә штраф салынды. Татар Канзы авылыннан утырышка тагын 3 гаилә чакырылды. Алар да имин булмаган гаиләләр исемлеген тулыландыра. Утырыш барышында Татар Канзы авыл җирлеге башлыгы Мәхмүт Насыбуллинның имин булмаган гаиләләр белән алып барылган эшләре хакында отчеты да тыңланды. Индира Сайфуллина, Руслан Шәйхетдинов, Баулы телевидение.